Боланды ол жерлігінде соңғы yıllarda мол осыраушылар соны сезілерлік кемеген ауыл холқымыны тірлік озығына бейелер көтерілуге бейлеп аңлата. Жерлікті үш күйбет 2 фаб қызмет көрсәтә. Боланды төп ғымыми білім беру мектебінде 16 бола білім ола. Bizning endi Bolan avulunda o'zaro sog'liq maqsadida jig'anda maktab kollektivi bek aktiv qatnaşa. O'qituvchilar har bir uylarga yurib chiqalar. Mumkin xatli bir olgan xatli, bir olgan xatli jiyabız. Endi Allohga shukr. Mana shu o'qishga bir ko'p ishlar boshqarib biz bundan suyunamiz. Mana yo'llar yasaldi, bizga suvlar kiritildi. Endi mana yanagina tog'imni bolalarga o'ynash maydonchig'i yasalacaklar birsa. O'zaro sog'liq maqsadsin kerak deb sanaymiz. Chunki bir ko'p ishlar ishlandilar. Менә шу акчаларны җыеп алып, дүрткә тапкырланып, кайтканнан соң бик күп эшләр эшләргә, аның файдасын күрергә була инде. Шуның өчен без аны җыярга кирәк дип уйлыйбыз инде. Авыл халкы алай бик ни карый инде бу әйбергә, уңай карый бу мәсьәләгә. Узган ел Шуганка авылында күптән көтелгән эш башкарылган мәктәп бинасының түбәсе олыштырылган. Әлеге бинада балалар бакчасы, мәдәният йорты, медпункт, почта китапхана эшли. Җыенда авыл халкы хуҗасыз этләрнең күп булуына, төлкеләрнең шәхси хатага кирип йөрүләренә канәгатьсезлек белдереп, мәсьәләне тиз арада хәл итүне сорады. Мәктәпнең алга табада эшләвен сораучылар, пой җирләрен сату мәшәкатьле булуын әйтүчеләр дә булды. Район җитәкчелеге проблемаларны чишү юлларын табарга вәгъдә итте. Рушшуган актив авыл җирлекләренең берсе бүгенге көндә махсус хәрби операциядә Рушшуган авыл җирлегеннән 16 егет катнаша. Җирлектә юлкаулар юк, авыл халкы терлекчелек, бакчачылык, умартачылык белән шөгыльләнә. Мы с нашим шуганским сельским поселением работаем очень дружно, сообща, вместе, как единые целые. Любые мероприятия, какие бы ни проходили в шуганском сельском поселении, мы проводим все вместе, сообща. Также ребятам в СВО отправляем гуманитарную помощь тоже вместе. Рушшуганда гомуми белем бирү мәктәбе, балалар бакчасы, мәдәният йорты, китапхана, почта, фаб, ширкәү, 2 кибет эшли. Авылда Раштуа, Масленица, Троица кебек бәйрәмнәр зурлап үткәрелә. Рушшуган җирлеге халкы кар бураннардан курыкмый, үзара салым хисабына кар өттерү өчен трактор һәм бу төр техника өчен агрегатлар алынган. Юлларны карап тоту, урамнарны яктырту да үзара салым хисабына башкарыла. Самовложения собираются ежегодно и почти 100%. На собранные деньги мы ремонтируем дороги, снегоборьба зимой идет, освещение села, ремонт и благоустройство кладбища и многие другие работы. Как мы относимся к вложению? В принципе, положительно, лишь бы выполнялось то, что требуют, что действительно нужно делать. Вот ремонт моста произвели на самовложение, трактор приварили. В принципе, положительно. Дальше будем собирать, сдавать. Җыенда катнашучылар тормыштан канәгать булуларын белдерде. Җыелыш ахырында волонтерлык эшендә актив катнашканнар өчен Катковлар гаиләсе район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.